Шуннан да Аллаһ Тәгаләгә кеше нәрсәгә соң дигән сорау безне борчый. Ни өчен Аллаһ Тәгалә дөньяга китергән кешене? Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим: "Ва ма халактул джинна вал инса илля лиябудун." Мин җиннәрне һәм кешеләрне үземә гыйбадәт кылыр өчен яраттым, ясадым ди. Күп кеше уйлый, Аллаһ Тәгалә безне бу дөньяга ясаган гыйбадәт кылырга дип. Ләкин бу максат, ул безнең максат, Аллаһның максаты түгел. Ягъни дөньяга килгәч, Аллаһ Тәгалә безгә бирде максат аңа гыйбадәт кылуны. Әмма Аллаһ Тәгалә үзе гыйбадәткә мохтаҗ түгел. Шулай булгач, Аллаһ Тәгалә безне нәрсәгә дөньяга китерде соң дигән сорау, ул әле дә булса ачык булып кала бирә. Ягъни бу Аллаһ Тәгаләнең теләге. Аның ниндидер уе, фикере, я булмаса аның ниндидер планы һәм кызганычка каршы без моны әле дә булса белмибез. Һәм дөресен генә әйткәндә бу безгә мөһим дә түгел. Чөнки без беләбез үзебезнең максатны бу дөньяда яшәргә кирәк. Нинди план белән яшәргә кирәк икәнен безне беләбез. Ә Аллаһ Тәгаләнең безгә карата нинди фикере, я булмаса нинди планы, ансы безнең тормышыбызга аның тәэсир итми.